Минем, әлбәттә, бу турыда бик күп уйланганым бар. Менә кайбер кешеләр әйтәләр инде, ни, әгәр дә син имеш, имеш инде, чын язучы икәнсең, сиңа бернинди ярдәм, беркем ярдәм итәргә тиеш түгел. Менә үз акчаңа чыгар да китабыңны, халык сатып алсын да, шул халык сатып алганга яшә инде, имеш. Бизнесменнар ярата инде шундый әйбер сөйләргә. Ләкин, беренчедән, әдәбият тарихында чыннан да үз хисабына яши алган язучылар саны хәтта теге базар икътисадында яшәгән Көнбатышта да алар күп түгел. Монысы беренчедән. Икенчедән, хәтерем ялгышмаса, үз әсәрләре хисабына азмы-күпме теге тормыш алып барырдай дәрәҗәгә җиткән беренче урыс язучысы ул булган Пушкин. Бүгенге көнгә килгәндә, без, без бит инде әйтәбез, безнең татар теле так, авыру дип әйтәсе килми инде, ләкин ярдәмгә мохтаҗ өлкә дип әйтик инде шундый, әйме? Ул шундый көнгә әдәби, әй, иҗтимагый, сәяси сәбәпләр аркасында шушындый мохтаҗ хәлгә калган өлкә. Ләкин, мәсәлән, бөтен нәрсә бит инде чагыштыруда, чагыштырып карасаң, яхшырак күренә. Әйтик, мәсәлән, алыйк немец телен. Европада немец теле үлеп бара торган тел түгел. Шуңа да карамастан, инглиз теле халыкара международный язык булганга күрә, халыклар бер-берсе белән күбрәк аралаша торган тел булганга күрә, аның дәрәҗәсе дә, дөньяда тоткан урыны да инглиз теленең биегрәк немец теленә караганда. Немецләр нишли? Алар инглизчә чыккан һәрбер романны немец теленә тәрҗемә итәләр. Моның махсус программасы бар, бу хөкүмәт программасы. Һәрбер провинциянең немец телен үстерү буенча үз программасы бар. Бу провинциядәге һәрбер шәһәрнең үз программасы бар. Аларның ул канун нигезендә аларның бюджетында, шәһәр бюджетында әдәбиятны үстерүгә дигән язу бар инде, графа. Графа булырга тиеш. Алар шунсыз бюджетны кабул итә алмый. Анда әз булса да, ләкин шундый акча булырга тиеш. Шуңа күрә юллары күп. Безгә менә мин аны безнең җитәкчебез Ркаил Зәйдуллага да әйткән идем инде, ниндидер бер законодательный инициатива диләр бит инде, рәвешендә бәлки эшләргә кирәктер. Үзебезнең депутат язучыбыз булган вакытта менә шушы бюджет кодексы, мин аны бик белеп бетермим ниләрен, теге нечкәлекләрен инде. Күрәсең, ул бюджет кодексында ниндидер шундый бер кагыйдә булырга тиештер. Татарстан бюджетында һәм аның район шәһәрләренең бюджетында татар әдәбиятын үстерүгә дигән фәләненче параграф булырга тиеш дигән ниндидер бер таләп. Әгәр шул таләп үтәлми икән, бюджет кабул ителми.